Безнең ишегалды президент программасына районнан 35 ишегалды кирде. Төзелеш ремонт эшләре башланып, ул атна сайын район җитәкчелеге контролендә тора. Узган ел бик күп эшләр менә әзерлек эшләре киләсе еллар өчен дә ясалып калды. Ул инде беренче әйтәсем килә. Бик зур эшебез булды безнең коммуникацияларны теркәү, аларның каян үткәнен без инде әле ул коммуникациялар белән хуҗа булган предприятиелар белән аларны эзләпләр йөргән вакытлар булды. Шуңа күрә бүген инде әзерлек эшебез бик югары. Узган елгы эшләр быел җиңеләйтте безнең эшләребезне башлап җибәргә. Узган ел 45 ишегалдан яхшы итеп ясап чыктык. Безнең бер ишебездә күчмәдә 21 елда, ул инде үзенең яхшы эшен кыш көне ишегалларын кардан чистартканда, себергәндә дә күрсәтте. Җайлырак булып чыкты, кешеләргә уңайлырак булып чыкты, сулар җыелып тормый булган булып чыкты. Шуңа күрә әйтәсем килә, узган елгы эшләр буенча бер генә безнең подрядный организациядә гарантия буенча теге төшен или башка төшен теге кире ясамады дип әйтәсем килә. Гагарин урамы 53-нче айырты алдына язын су җыелып күллек ясала иде. Безнең ишегалды программасы әлеге проблеманы хәл итү өчен форсат булды. Төзүчеләр су җыелуга юл калдырмаска тырыша. Йортта яшәүчеләр машина кую урынын киңәйтү планы белән яна. Машины стоят рядом, тут ребенок выбежал, машина едет. Даже тормозить не успеет. А если парковочная зона будет больше, естественно, и безопасность детей уже будет. Видимость больше будет. Мария Кальбишина Гагарин урамы 53 айыртында җаваплы зат. Форсаттан файдаланып, ул район башлыгына машина кую урынын киңәйтү күзәрендә җиткерде. Тротуар расширили. Машина кую урынын киңәйтү өчен мөмкинлек бар. Бу аннан балалар куркынычсызлыгы өчен дә яхшы булачак, ди Мария Кальбишина. Мария Кальбишинаның тырышлыгы бушка китмәде, район башлыгы аны контрольгә алды. Эш дәверендә инде төрле вопрослар, сораулар чыгып тора. Без инде атна сайын үзебез шушы объектларын карап торабыз. Безнең килгәнне беләләр. Халык инде ишетеп, хакимият башлыгының килгәнен, аның инде специалистлар белән йөргән, үзләре дә чыгып киңәшләрен әйтәләр. Безнең ишегалды программасы буенча эш 20 сентябрьгә тәмамланыр дип көтелә. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.